Хайырлы кеш НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбин Валиева бүгінгі шығарылышның төп темалары. Бір сәғатлік әңгәмә НТР 24 каналында Радмир Билеев катнашында туры элемтә тапшыруы эфирга чыкты. Мошенниклар төрле юллар эзли. 25 яшьлек хатын кыз 800 мең сумнан артык акчасын югалткан. Гаризалар кабул ителә. Жилью идарәче компания вәкилләре йорт фасадларындагы кимчелекләр турында хәбәр итәргә чакыра. Алтын куллы оста Түбән Кама укучысы хәрбиләргә йомшак уенчыклар тегә. Ике тәгәрмәчле транспорт сөючеләр. Велодозор квестына 80-нән артык кеше кушылды. Юлларны, җылылык челтәрләрен яңарту, СВОга ярдәм итү һәм шәһәр юбилеена әзерлек. Түбән Кама муниципаль районы башлыгы Радмир Билеев 1 сәгать дәвамында Түбән Камаларны кызыксындырган сорауларга җавап бирде. НТР 24 каналында туры элемтә программасы эфирга чыкты. Әңгәмә барышында шәһәр тормышына кагылышлы күп кенә сораулар кузгатылды. Тулырак алдагы материалда. Здравствуйте, это программа «Прямая связь». Аралашу күн кадагындагы темадан башланды. М12 трассасына абонементлар кертү. Бу түләүле юл буенча ташламалы йөрүнең яңа системасы. М7гә Казан ягына бару һәм кире юнәлештә Бейгиш аэропортының М12 участогында Костенеевол авылы янында М7гә чыгу аралыгы өчен каралган. Моңа кадәр күпердән йөрү бәясе 278 сумны тәшкил итсә, хәзер Түбән Камалар 10, 30 яки 60 сәфәргә абонемент рәсмиләштерә ала. Конфункцияле үзәктә махсус тәрәзә эшли. Обращаю внимание, что его можно переносить из машины в машину. Абонементны машинадан машинага күчерергә мөмкин. Ул автомобильгә түгел, физик затка бәйләнгән. Күп функцияле үзәктә без 50 абонемент рәсмиләштердек инде. Еш йөрүчеләр 100 сумнан 60 сәфәрне озайтырга мөмкин. Хәтта бер ай эчендә 60 сәфәр узсагыз да тагын 60-ны сатып алырга мөмкин. Бер як юл бәясе 278 сумга караганда 64%ка арзанрак килеп чыга. Икенче мөһим тема җылы һәм су белән тәэмин итү челтәрләрен масштаблы реконструкцияләү. Быел 56 километр озынлыктагы җылылык челтәрләрен 3 миллиард 700 миллион сумга алыштыру планлаштырылган. Салкын су белән тәэмин итүне реконструкцияләү һәм канализацияне чистарту шулай мөһим мәсьәлә. Моның өчен шәһәр республика программасына керде дип яңалыклар белән уртаклашты Радмир Билеев. В августе месяце по графику приедет в наш город. Августа безнең шәһәргә параметр компаниясе киләчәк. Аларның яңгыр канализацияләрен чистарту буенча зур тәҗрибәсе һәм профессиональ техникасы бар. Без иң проблемалы участокларны билгеләдек. Бу тәҗрибә республикада инде 5 ел кулланыла. Программага эләктек. Бәясе 30 миллион сум. Ишек алларын сөкләндерү, юлларны ремонтлау, сиренлар эшләгәндә куркынычсызлык мәсьәләсе, иске тукталышларны алыштыру, шәһәрне яшелләндерү. Эфир вакытында сораулар Түбән Кама тормышының барлык өлкәләренә диярлек кагылды. Моннан тыш трамвай линияләрен һәм искергән вагоннарны реконструкцияләү көтә. Моның өчен республика рәисе 500 миллион сум бүлеп бирә, дип уртаклашты шәһәр һәм район башлыгы. Сейчас мы прорабатываем 5-летнюю программу. Хәзер без трамвай линияләрен арттыру һәм ремонтлау стратегиясе буенча 5 еллык программа әзерлибез. Мин Рөстәм Миңнехановның безне хуплавына шатман. Һәм бүген хәрәкәт составын автобус белән генә түгел, трамвай белән дә модернизацияләй башладык. Әңгәмә барышында хәрбиләргә ярдәм итү темасына да тукталдылар. Махсус операция башланганнан бирле шәһәр һәм район халкы ватанны саклаучыларга кулларыннан килгәнчә булышалар. Бу эш бер көнгә дә тукталмый. Радмир Билеев шәһәрдәшләргә рәхмәт сүзләре җиткереп, ир-егетләргә исән-сау җиңү белән кайтуларын теләде. Программа ахырында Түбән Кама мэры шәһәрнең 60 еллык юбилеен ничек билгеләп үтәчәге турында сөйләде. Кунакларны киң кырлы программа, интерактив мәйданчыклар, Россия эстрадасы йолдызлары катнашында концерт көтә. Бәйрәм 15 августта мәйданда узачак. Туры элемтә тапшыру вакытында эфирда яңгырамаган бер сорауда җавапсыз калмаячак. Озакламый аларны безнең рәсми сайтта бастырачаклар. Гөлия Нигъматуллина, Светлана Шумкова, Илья Челноков, НТР яңалыклары.
Химиклар проспектындағы 52-нче йортта яшәүче ир-ат газ трубасына рөхсәтсез тоташкан. Аның фатирында зәңгәр ягулык ярты ел элек өзелгән булган. Әмма ул белгечләрне чакыртмыйча бу мәсьәләне үз белдеге белән хәл иткән. Нәтиҗәдә техник сәбәпләр аркасында бөтен подъезд зәңгәр ягулыксыз калган. Шуны истә тотырга кирәк. Газ җиһазларына бар тик махсус әзерлек үткән белгечләр генә хезмәт күрсәтергә тиеш. Рөхсәтсез тоташу кеше гомере һәм сәламәтлеге өчен җитди куркыныч тудыра. Жилье идарәче компания вәкилләре йорт фасадларындагы кимчелекләр турында хәбәр итәргә чакыра. Әгәр бинаның тышкы өлешендә ярыклар яки штукатурка кубуы күренсә, шәһәрдәшләр гариза калдыра ала. Моның өчен экранда күрсәтелгән телефон аша диспетчер хезмәтенә мөрәҗәгать итәргә яки оешманың мобиль кушымтасыннан файдаланырга мөмкин. Белгечләр килеп фасадның торышын тикшерәчәк һәм кирәкле ремонт эшләрен башкарачак. 25 яшьлек Түбән Камалы мошенникларга алданып 800 мең сумнан артык акчасын югалткан. Зыян күрүче сөйләвенчә, аңа хисапчы исеменнән хезмәт хакы үзгәрү турында хәбәр килгән. Хатын кыздан сылтама аша кереп дәүләт хезмәтләре порталындагы мәгълүматларын кертергә сораганнар. Аннан соң аңа билгесез кеше шалтыратып, акчаларының чит илгә күчерелү турында әйткән. Алдакчылар кушуы буенча ул берничә картасыннан акча алып, аны билгесез счетка күчергән. Әлеге очрак буенча җинаять эше кузгатылган. Тикшерү бара. Безнең чыгарылышларны Интерның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Түбән Кама укучысы Алиса Әхмәтшина йомшак уенчыклар тегеп, аларны хәрбиләргә җибәрә. Кыз волонтерлык эшенә 2 ай элек кушылган. Әнә җеп белән эш итәргә аны әнисе өйрәткән. Башта ул уенчыкларны үзе өчен ясаган. Хәзер солдатлар өчен чебурашка рәвешендәге талисманнар әзерли. Һәр эшемә күңел җылысын салам ди кыз. Игелекле йөрәкләр төркеме волонтерлары әйтүенчә, Алиса кебек ярдәм итүчләр күп. Балалар һәм яшүсмерләр маскировка шелтәрләре үрә, хатлар яза, рәсемнәр ясый. Үзәк Химиклар проспектындагы 72Б адресы буенча урнашкан. Биредә ярдәм итәргә теләгән һәркемне көтәләр. Түбән Камада велодозор велоквесты үткәрелде. Анда 87 кеше катнашты. Алар арасында олылар да, яшьләр дә бар иде. 2 тәгәрмәчле транспорт сөючеләр командаларга бүленеп, шәһәрнең истәлекле урыннары белән бәйле логик биремнәрне үтәде. Маршрутны иң тиз узган команда 10 мең сум күләмендә акчалата бүләккә лаек булды. Велодозор грант ярдәме белән гамәлгә ашырылучы проект. Оештыручылар әйтүенчә, ул ай сайын үткәрелә. Киләсе квест август һәм сентябрь айларында узачак. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич көн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Кичләрегез күңелле һәм файдалы булсын.